Tonglar sayın hayırlı kün tileyim, oyaz kökler tilim şirime, koyaşlı kün tileyim bar kişige, hem iminlik tilim ilime. Tonglar sayın hayırlı gün tileyim, ayaz kökler tileyim jirime, hayırlı kiş tileyim bar kişige, hem iminlik tileyim ilime. Hayırlı kiş, hürmetli televizyon korovşular, efirda sabah dılkanları televizyonisi, hem mektep tıbı tavşırığı. Sizin yılbatı mektep okuşları Galimuli Rezil, Hem felahi ve Miloşe selamli. bugün biz sizni öz mektebimizge seyahatke şokrabız. Kıngıravlı mektep yılları. Күңелдә калган иң шатлыклы һәм мәшәкатьсез мизгелләрнең берсе. Бу чынлап та бик дөрес. Мәктәп кешегә беренче бик мөһим булган белемне генә түгел, беренче тормыш дәресләрен дә бирә, дуслар белән дә таныштыра. Әйе, һәр көнне ашкынып барыдай мәктәбебез, анда безгә белем һәм тәрбия бирергә әзер укытучыларыбыз барлыгы белән biz бик бәхетлебез. Бүгінгі тапшыруда sizge mektep yanlıkları, gündelik turmuşubuz, tradisiyalar hem şügüllerimiz, dırış okutuşlarımız hem okuşlarımız turunda söylerbiz, matır oңышlarыбыз bilen ortaklaşırбыз. Ә хәзер безнең кайнар сәламнәребезне модерн бию төркеме башкаруындагы бию белән кабул итеп алыгыз. You. Lego. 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 All of my life, too late, till you shut up with perfect timing. Now here we are, we rock it. Our fingers are stuck in the socket. It's just a nature, a game. Get ready, we'll do it again. Let's not recover from the hangover. When your eyes got me drunk, I was sober. Is it true that you love me? I dare you to kiss me. With everyone watching, it's truth or dare on the dance floor. Truth or dare on the dance floor. I dare you. Durmuş diken ormanda yuğalma yalış. Gel yanıma yakınrak al salmak suluş. Eye jeynesin derişine, güngel aş var kışına. Hey kavşama biye bu bitsin atanış. Kul buylama birek jingel bu rahat ne diyor. Kurukmağında sizden bizden başka bir kim yok. Eye emin sine izleyim der, gözlerime kuzlayım der. Aralardan yuğalmamın da bul kuyu. Ağır sine tabu. Diye kaydamadı. Dire kara urman.
She brought me to the west, but she's the gal that I love best. To the fruit, oh rude, to the fruit, woo, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude, to the fruit, oh rude. A womp bum loom bum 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 bum. Тарихын белмәгән халыкның киләчәге юк диләр. Мәктәбебез тарихына күз салыйк. 1932 елда беренче мәктәп салынган. 1982 елда Юлбат башлангыч мәктәбе базасында 8 еллы мәктәп ачылган. 1989 елда 2 катлы урта мәктәп бинасы сафка баскан. Иң беренче чиратта шушы мәктәпнең кирәклеген аңлап, мәктәп төзүне башлап йөрүче, оста оештыручы, 2010 елның августына кадәр директор вазифасын башкаручы Нигъмәтҗанов Рөстәм Нурми улына зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Сезнең алда башлыябыз. Эшләр көтә алда, тигез алга барасы. Хәрәкәттә, активлыкта, безнең мәктәп думасы. Кешеләргә ярдәм итү, башкару изге эшләр. Укуда да сынатмыйсыз, гел ташып тора көчләр. Dostum koşul sende, vakit erem uzmasın. Ko'tarik büyük urlarga, bizning maktab dumasın. Eyda dostum koşul sende, vakit erem uzmasın. Ko'tarik büyük urlarga, bizning maktab dumasın. Спортны якын итәбез, бергә шакта күңелле. Барлык эштә бердәм булу, бузык шатлык түгелме. Тимурчылык өчен безне өлкәннәр якын итә. Изге эшләр яңа җиңү алып килсен һәр иртә.
ушыл сенде. Вакыт әрәм узмасын, күтәрик бөек үрләргә. Безнең мәктәп думасын, әйдә дустым, ушыл сенде. Вакыт әрәм узмасын, күтәрик бөек үрләргә. Безнең мәктәп думасын. Безнең мәктәп думасын. Нинди генә мәктәп булмасын, анда төп фигура булып укытучы һәм коллективны җитәкләүче директор зур роль уйный. Ә хәзер әйдәгез, мәктәбебезнең бүгенге тормышы турында белер өчен сүзне мәктәп директоры Хазиев Илнар Илдар улына бирик. Мин Юлбат төп мәктәбендә 5нче елны хезмәт куям. Бүгенге көндә безнең мәктәбебездә 89 укучы белем ала. Менә шунысы да сөендерә инде. Елдан-ел 1нче сыйныфка керүче укучыларыбыз безнең артып килә. Үткән елны аларның саны 13 булса, менә бу елгы уку елында аларның саны инде 14-кә җитте. Мәктәбебездә бүгенге көндә 19 укытучы белем һәм тәрбия бирә. Мәктәбебездә төрле юнәлештәге түгәрәкләр, спорт юнәлешендәге дип алыйкмы, иҗат өлкәсеме, хореография, курай ансамбле, шулай ук волейбол, футбол һәм устакуллар түгәрәкләре эшләп килә. Бүгенге көндә менә укучыларыбыз Талант Фест дигән конкурста җиңү яулап, Күкмарада буласы әлеге бәйгенең зона этабына әзерләнәләр. Шулай ук инде Олимпиада өлкәсен алсак та, укучыларыбызның нәтиҗәләре бик тә сөендерә. Менә бу уку елында барлыгы 19 фәннән Олимпиада катнашып, 18 урынга безнең инде укучыларыбыз лаек булдылар. Шулай ук республика этабында бер укучыбыз безнең призер булып кайтты. Һәм менә бу мәктәбебездә тудырылган барлык уңайлыклар өчен мин инде дирекция исеменнән, коллектив исеменнән, укучылар исеменнән районыбыз җитәкчеләренә зур рәхмәт сүзләре белдереп калам. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Менә безнең мәктәбебездәге эшләп килгән түгәрәкләрнең эшчәнлеген инде тиешле тәртиптә алып бару өчен ел сайын иганәчеләребез, спонсорларыбыз безгә үзләренең ярдәм кулларын сузып торалар. Аларга да минем барлык коллектив исеменнән, укучыларыбыз исеменнән рәхмәт сүзләрен җиткереп каласым килә. Һәм инде аларның исемнәрендә атап китү кирәктер. Юлбат СХП җәмгыяте оешмасы Айнур Рафаил улы, шулай ук КФХ оешмасының җитәкчеләре Фатхриев Илнур Габдрахман улы, Абдуллин Фәннур Хашим улы, Давлетзянов Фирдус Фәрит улы, Рахимуллин Линар Куддус улы, шулай ук Сельхознап оешмасының Сабадагы филиал җитәкчесе Илдар Рафаил улы һәм шулай ук ООО Сабина оешмасының җитәкчесе ул безнең якташыбыз Илнур Ризван улына. Аларга бик зур рәхмәт җиткерәбез һәм инде алдагы эшләрендә дә аларга уңышлар теләп калабыз. 2022-2023 уку елы инде безнең хәзер ахырына якынлашып килә. Шушы форсаттан файдаланып, мин барлык үзебезнең укучыларыбызга да уңышлар теләп каласым килә. Менә 9 укучы безнең белем ала 9 сыйныфта. Аларга инде катлаулы ел, алдагы менә бу имтиханнарын уңышлы гына, матур күрсәткечләргә биреп, инде безнең сөендерүләрен теләп калам. Шулай ук безнең ВПРлар башланып китте бит инде. Күп сыйныфларда, шулай ук арада аттестациялар бар. Менә нинди сынаулар бар, укучылар инде барсында уңышлы гына, матур гына җиңеп чыгуларын һәм инде зур күрсәткечләргә ирешүләрен мин теләп калам. Шулай ук зур рәхмәт җиткерәсем килә минем әти-әниләргә дә. Без алар белән инде уку елы дәвамында бергә матур иттереп, кулга кулны тотынып, иңгәгеңне куеп дип әйтәм, хезмәт куябыз. Шулай ук барлык үземнең кул астында эшләгән укытучыларга да мин инде зур рәхмәт сүзләремне җиткереп калам. Иң мөһим инде барыгызга да теләп каласы килә саулык, сәламәтлек, исәнлек, саулык һәм инде тизрәк илләребезнең тынычлануы.
Мәктәп катлаулы өлкә, ләкин җир йөзенә тәртип, тәүфикка нигездә эшләнгән һәр эш күренекле һәм күркәм булыр дип ышаныйк. Бинаның ныклыгы нигезнең нинди булуына бәйле булган кебек, белемнең ныклыгы да башлангыч сыйныфлардан алынган күнекмәләргә бәйле. Башлангыч сыйныф укытучыларыбызның төп максаты баланы белемле, чын кеше итеп тәрбияләү. Һәр укучының уңай якларын ачыклап, аларны үстерү. Безнең мәктәбебездә 4 башлангыч сыйныф бар. Аларда 43 укучы белем ала. Башлангыч сыйныф укучылары барлык конкурсларда һәм акцияларда да актив катнашалар. Укучыларыбыз «Считающая мама», «Зеленая планета», «Неделя добра» һәм «Шаг в будущее» конкурсларында һәм башка төрле акцияларда теләп катнашалар. Әйе, уку, белем алу авыр хезмәт. Зур сабырлык, тырышлык, ихтияр көче сорый. Укучыларыбыз олимпиада, фәнни-гамәли конференцияларда, бәйгеләрдә актив рәвештә катнашалар, уңышларга ирешәләр. Фән олимпиадаларының муниципаль этабында көчләрен сынап, 22 фән буенча 3-9 сыйныфлардан 19 укучы катнашты. 18 призлы урын яуланды. Геология, технология, экономика, инглиз теле, информатика, экология, география, җәмгыять белеме, физика, математика, биология, рус әдәбияты, рус теле, татар теле фәннәреннән призлы урыннар бар. Укытучыларыбыз район күләм узган чараларда актив катнаша. Ел укытучысы бәйгесендә физика укытучысы Хасанова Миләүшә Мулламөхәммәтовна призер булды. Шушы хезмәттән калган вакытны дөрес, файдалы, күңелле итеп үткәргәндә генә аның авырлыгы сизелми. Мәктәптә үткәрелгән төрле тематик чаралар, ярыш бәйгеләрдән һәм укучы үзенә нинди дә булса файдалы мәгълүмат, рух язык, өстәмә белем ала. Укучыларыбыз район һәм республика күләмендә үткәргән чараларда катнаша. Сыйныф җитәкчеләренең сыйныф белән эшчәнлеге дә актив алып барыла. Республика күләм тату сыйныф серләре конкурсының муниципаль этабында Өметле киләчәк дигән номинациядә 5 класс укучылары сыйныф җитәкчеләре Лилия Илдаровна бүләкләнде. Әтиәниләр комитеты арасына Рахимуллиннар гаиләсенә иҗади гаилә дигән исем бирелде. Без укуда да, сәнгатьтә дә актив укучыларыбыз булуы белән горурланабыз.
Укучыларның дәрестән тыш вакытын оештыруда балалар оешмасы да зур роль уйный. Тәрбия өлкәсенең бер тармагын тәшкил иткән шатлык балалар оешмасы турында әйтмәсәк, дөрес булмас минемчә. Балалар оешмалары иҗтимагый хәрәкәтләрнең бер өлеше. Алар яшь буынны тормышка әзерләүдә, аның хокукларын яклауда зур әһәмияткә ия. Балалар оешмасы иҗтимагый тормыш мәктәбе ул. Анда катнашып буш вакытны файдалы һәм кызыклы итеп үткәрергә, шәхес буларак танылырга ярдәм итә. 3 оста бар, 3 варис һәм 1 остазның отрядларын берләштергән шатлык балалар оешмасы һәр көнне игелекле эш кыл девиз белән галстуклы ил программасы нигезендә эш алып бара. Безнең шатлык балалар оешмасында вакытларын файдалы һәм мавыктырыч итәргә теләгән укучылар җыйналган. Шатлык оешмасы үзенең эшен мәктәп, балалар думасы белән тыгыз элемтәдә алып бара. Алар үзләренә генә түгел, башкаларга да уңай атмосфера булдырырга омтылалар. Шатлык балалар оешмасы укучылары Актив года 2022, Замечательный вожатый, Без бергә, Талант фест һәм башка бик күп конкурсларда актив катнашалар. Укучыларның тырышлыклары бушка китми. Алар күп төрле конкурслар, ярышлар, акцияларда призлы урыннар яулыйлар. Хамитова Флюзя Талант фест конкурсының муниципаль этабында катнашып, художественное чтение номинациясында 3нче урынга, 7нче, 8нче, 9нчы сыйныф укучыларын җыйган модерн бию төркеме 1нче урынга лаек булды. Мәктәбебезнең һәр бәйрәмен матур көйләр белән бизәүче 5нче сыйныфларыбыз инструменталь курайчы ансамбле 1нче урын алды. Хәзер әйдәгез сүзне үзләренә бирик. Уку белән бер рәттә мәктәбебездә укучыларны түгәрәкләргә тарту, балаларның буш вакытын файдалы һәм кызыклы итеп үткәрүдә алгы планга куелган. Бүгенге көндә хореография, зурай-курай уен кораллары ансамбле, волейбол, футбол, оста куллар түгәрәкләре эшли. Dusqayım min sandığa seni koyam Sayrar idim yanlarında seni sağınğan sayam Can dusqayım min sandığa seni koyam Sayrar idim yanlarında seni sağınğan sayam Sayrar idim yanlarında seni sağınğan sayam Kişiler bulmasa sağınsan da düzeyde Can dusqayım
Дускайым Сайрар идем сорара Жаным كلمة تكن زنبي زاور غندا الشق ويندا ويمق طبرا قيمة مش تبالش أول الشق جان دسقايا مين صندوغش سيقايا صايرة ريدم ينارم دسينا صاغم غنصايا جان دسقايا مين صندوغش سيقايا صايرة ريدم ينارم دسينا صاغم غنصايا Түгәрәкләргә йөрүче укучылар үзләренең мөмкинлекләрен һәм сәләтләрен ашалар. Бу түгәрәкләрдә иҗат иткән эшләре белән күргәзмәләрдә катнашалар. Мәктәбебездә спорт һәм сәламәтлек юнәлешенә зур игътибар бирелә. Спортның бер төре булган шахмат, футбол, волейбол түгәрәкләре тулы көченә эшләп килә. Менә шундый күңелле ул мәктәп тормышы. Укучылар үз вакытларын әрәм итмичә, укытучылар биргән белемне үзләштереп, төрле яктан үсеш алган шәхес булып тәмамлыйлар мәктәпне. Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, сезнең өчен әзерләнгән тапшыруыбыз инде ахырына якынлашты. Кыска гына вакыт эчендә без сезне мәктәбебез тормышы белән таныштырырга тырыштык. Һәммәгезгә дә сәламәтлек, күңел күтәренкелеге, эшегездә зур уңышлар теләп, сезнең белән сау булашабыз.